Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада гадәти физкультура дәресе урынына тимбилдинг һәм квестлар мондый форматны эксперименталь рәвештә берничә шәһәр балалар бакчасында керткәннәр. Киләсе елда Зәйнең беренче мәктәбе юбилеен билгеләп үтә. Нигез салынуга 185 ел. Лениногорскида шәһәрнең мәдәни мөхите проекты тамамланды. Узган җәйнең йомгаклау чарасында гадәти булмаган музыкантлар чыгыш ясады. Гадәттәге физкультура дәресе урынына тимбилдинг һәм квестлар мондый форматны эксперименталь рәвештә берничә шәһәр балалар бакчасына керткәннәр. Ул Сергей Реутскийның каршылыклар белән әңгәмә программасына нигезләнгән. Аермасы дәрәсәләргә түгел, иҗатка һәм уеннарга басым ясарга, мондый дәресләргә ата-аналарын да җәлеп иттеләр. Уенчыкларны тезләре белән җиргә төшермичә җыю шактый җиңел түгел, ләкин әтиләр балалар белән бу биремне үтиләр. Футбол буенча спорт мәктәбе кырында иртә шатлыклы очрашулар тимбилдингы узды. Мне понравился лабиринт. Богдан Борецкийга 5 яшь һәм аңа ярышта катнашу кызык иде. Авыр булган җирдә әнисе ярдәмгә килде. Я считаю, что это сплочение семьи. Это очень интересно, когда участвуешь где-то с семьей, с детьми, дает возможность познакомиться с другими родителями, так сказать, проявить себя и весело провести время. Гаиләләр станция артыннан станция үттеләр. Җитезлек һәм физик әзерлек буенча кызыклы күнегүләр ясадылар. Алар ата-ана баласы белән аралашсын өчен исәпләнгән. Бер станцияны узгач, команда икенче станциягә күчә. Инде 6 ел Ивушка балалар бакчасы Сергей Реутскийның каршылыклар белән әңгәмә проектын сынау буенча муниципаль база майданчыгы булып тора. Бүгенге катнашучылар әлеге программа буенча шөгыльләнәләр. Әгәр дә иске мәктәп физкультура дисциплинасын күздә тотсак, бу программада балалар арасында уеннар һәм иҗатка өстенлек бирелә. Физкультура про другое, есть даже программа. И вот на современном этапе проводится это у нас физкультура не обычно, как раньше в школах, в детских садах проводилось, а возвращается также к старому, ничего нового нету, как вот игры спортивные, дворовые игры. 43-нче балалар бакчасында тәрбияләнүче Әскәр Хайруллин бәйгегә әти-әнисе белән килгән. Олар әтисе белән барлык станцияларны уздылар. Үзе ул камерага һич кичерешләре белән уртаклашырга оялды. Ә аның әтисе бала чагындагы охшаган ярышлар узган вакытларын искә төшерде. И родителям встряхнуться, как-то побегать. Сложность с косичкой была. Нет опыта заплетения косы. Детям тоже нужно спортом заниматься, поэтому, да, безусловно, нужны. Интересно было. Так сказать, рутину разбавили рабочую, побегали, попотели. Спорт ярышларында барлыгы 11 балалар бакчасы көч сынашты. Соңнан ата-аналарга һәм балаларга актив катнашкан өчен грамоталар тапшырылды. Киләсе елда Зәйнең беренче мәктәбе юбилеен билгеләп үтә. Нигезгә 185 ел. Чыгарылыш укучысы арасында Марий Эл Республикасы буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрының элеккеге урынбасары полковник туган ягына мәктәп тарихы тупланган уникаль альбомнар булдыру өчен килгән. Константин Чернов яңадан туган мәктәбендә 1972 елгы чыгарылыш сыйныф укучысы биредә еш кунак түгел, әмма уку йортын онытмый, барлык укытучыларны да хәтерли, туган мәктәбенә карата җылы хисләр саклый. Бу аны берничә ел дәвамында тарихи альбомнар булдыруга этәрә. Эти фотоальбомы можно использовать при изучении истории родного края, а также при проведении мероприятий патриотической направленности. Альбомнарда мәктәпнең бөтен тарихы, бертөкләп җыелган фотосурәтләр, тарихи мәгълүмат, күпсанлы истәлекләр, булар барысы да уникаль альбомнар сериясе битләрендә үз урынын тапты. Альбом номер 1. Спасибо. Альбом номер 2. Альбом номер 3. Альбом номер 4. И мой небольшой труд «История моей школы в лицах и воспоминаниях». Его кропотливый труд мы будем беречь, хранить, как зеницу ока, и, конечно же, показывать всем. И я желаю Константину Григорьевичу
дальше же работать, сотрудничать и продолжать свое дело. Мәктәптә музей бар, биредә төрле еллардагы уникаль фотосурәтләр саклана. Аларның берсендә Константин Чернов үзен таный. Вот я. Это 3 класс. Фотографиядә әле ул полковник түгел, бары тик хәрби булырга хыялланган малай. Мәктәпне тамамлаганнан соң Константин Чернов Оренбург югары зенит ракета командасы училищесына, оннары хәрби академияга, дәүләт университетына укырга керә. Марий Эл Республикасы буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрының урынбасары булып эшли. Историю родной школы надо знать, так как она является связующей нитью между поколениями. Мы взрослеем, но память о школе остается с нами навсегда. Бу альбомнар хәзерге һәм киләчәк буынга мәктәп тарихын өйрәнү өчен бәяләп бетергесез бүләк. 2025 елда Зәйнең беренче мәктәбе үзенең юбилеен 185 еллыгын билгеләп үтәчәк. Лениногорскида шәһәрнең мәдәни мөхите проектының сезоны тамамланды. Һәр шимбә нефтчеләр микрорайонында һәм балерина фонтаны майданында күңелле чаралар узды. Узган җәйнең йомгаклау вакыйгасында гадәти булмаган музыкантлар чыгыш ясады. Иҗади коллектив су трубаларында, чиләкләрдә, кастрюльләрдә, табаларда композициялар башкарды. Тамашачылар төркеме гадәти булмаган музыкантларның чыгышын корау өчен фонтан янына җыелды. Мәскәүдән фикер экологиясе коллективы агым турбаларда, чиләкләрдә, кастрюльләрдә, табаларда үз композицияларын башкарды. Төркем 6 ел элек очраклы рәвештә барлыкка килгән. Профессиональ барабанчылар 1-2 искергән предметны табып, урамга уйнарга чыккан. Постепенно стали приглашать на различные фестивали экологические, все, что вот связано с этой тематикой. И вот здесь появилось уже, собственно говоря, наше название «Экология мысли». Мы поняли наше предназначение. Фикер экологиясе беренче тапкыр Татнефтьнең мәдәни мөхит проектында катнашты. Мәскәү музыкантларының чыгышларын экологик тематикасы белән кызыксынып, оештыручылар аларны бирегә чакыра. Я знаю, что каждую субботу проходят тут такие мероприятия. Вот 3-й раз сюда пришла. Интересно просто то, что экологические какие-то там у них ведра, инструменты экологические из ведер, из труб. Тоже прикольно. Вон детям очень нравится. Уен коралларында уйнарга теләүчеләрнең барысын да чакырдылар. Балалар рәхәтләнеп барабанда уйнадылар һәм үз ритмнарын булдырдылар. Музыкантлар катнашучылар бу тамашаны истә калдырырлар һәм кирәкмәгән әйберләрне ташларгамы, әллә аларга икенче тормыш бирергә дигән сорау өстендә уйланырлар дигән фикердә. Шуның белән мәдәни мөхит проектының чираттагы җәйге сезоны тамамланды. Оештыручылар ул яңа ел алдыннан халыкны яңадан сөендерәчәк дип вәгъдә итә. Әлмәт районында юл транспорт һәлакәтендә 3 кеше зыян күргән. Югары Акташ авылы янында Лада җиңел автомобиле һәм Hyundai кроссоверы бәрелешкәннәр. Бу фотосурәтне шаһитлар ясаган. Билгеле булганча, ашыгыч ярдәм 3 зыян күренүче хастаханәгә алып киткән. Алар арасында бер бала да бар. Лениногорскида бокс буенча төбәк кара ярышлар башланды. Рингка Татарстан һәм Россия төбәкләреннән 60 спортчы чыкты. Ярышлар 5 көн дәвам итәчәк. Катнашучылар 15 һәм 16 яшьлек егетләр һәм кызлар. Ярышлар хәрби хезмәткәрләр истәлегендә уза. Татарстан, Башкортстан, Чувашстан, Оренбург өлкәсе, Удмуртия, Пермь ягы, Марий Эл бу турнирның географиясе. 3 танкист, Россия геройлары, Лениногорскидан Дамир Исламов, Казаннан Дамир Гыйлемханов һәм Амурлы Иван Цевун истәлегенә бокс. Егетләрне искә алыр өчен һәлак булган сугышчыларның туганнары килгән. Мы очень благодарны организаторам, тренеру Дамира Исламова Альберту Искандаровичу за то, что он находит время проводить такой турнир, показать пример подрастающему поколению, показать пример патриотического духа, чтобы они знали своих героев. Ярышлар 5 көн дәвам итәчәк. Рингта 13 авырлык категориясында 15-16 яшьлек 60 боксчы егетләр һәм кызлар очрашачак. Турнир класса Б проводится у нас впервые в городе Лениногорск.
Спортсмены выполняют норматив кандидата в мастера спорта. Дальше они могут выполнить уже мастера спорта. Конкуренция көчле, мында жеңу айрыша мөһим. У нас были каждодневные тренировки, мы тренировались утром, вечером, кроссы по утрам бегали, много занимались, спарринги, вольные бои делали. Я 2 раза был на первенстве Татарстана, 2 раза становился призером, чемпион Башкирии в позапрошлом году. Артур Галиуллин шәкертләре эш геройны искә алу турнирында даими катнашучылар. Ул Европа беренчелеге җиңүчесе Дарья Антибованың тренеры. Кто-то будет выступать на первенстве России, кто-то станет чемпионом Европы, чемпионом мира. И эти ребята, кто-то из них именно свою дорогу начнут отсюда. Финал 8 сентябрьдә үтә. Призерлар лайыклы бүләкләр алачак. Татарстанлылар Дәүләт Советында сайлауларда гаилә фотосы өчен 15-нче iPhone яки машина ота алачак. 8 сентябрьдә бердәм тавыш бирү көнендә фотоконкурс узачак. Катнашу бик гади, бу көнне сайлау участогы фонында гаилә белән фотосурәткә төшү, шулай ук тавыш бирүчеләргә махсус беләзек тапшырыла. Фотосурәтләрне социаль челтәрләрдәге битегездә бөтен гаилә белән сайлауларга һәм Татарстан алга дигән хэштеглар белән урнаштырырга кирәк. Бүләкләр уйнату якшәмбе көнне ТНВ телеканалында турыдан-туры трансляция вакытында узачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.